Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыба койбыр темалар турында. Татарстанда COVID-19-дан 16-нчы үлем очрагы теркәлде. Коронавирустан 1957 елгы шәһәрдәшебез вафат. Татарстанлыларның яртысы Россия Конституциясендәге үзгәрешләр өчен тавыш бирде. Пандемия шартларында сайлаулар ничек уза? Татарстанда Сабан туй булачак, әмма онлайн форматта. Милли бәйрәм 4 июльгә планлаштырылган. Шолыда COVID-19-дан тагын бер үлем очрагы теркәлгән. Татарстанда ул 16-нчы. 1957 елда туган шәһәрдәшебез 22 июньнән ягылышлы авырлар хастаханәсендә 2 яклы пневмонияның авыр формасыннан дәваланган. Аның хроник авырлары булган. Пациент 25 июньдә вафат була. Үлем сәбәбен берничә көннән соң расладылар, чөнки экспертиза үткәрү вакыты таләп итә. COVID-19 белән зарлануның яңа очраклары көн сайын теркәлә. Коронавируска каршы көрәш буенча республика штабы хәбәр иткәнчә, узган тәүлектә Татарстанда авыруның 41 яңа очрагы ачыкланган. Гомуми сан 4555-кә җитте. Шолыда тагын бер шәһәрдәшебез коронавирус белән авырган. Шулай итеп, 30 июньгә COVID-19 йоктыру очраклары шәһәребездә 720-гә җитте. Мәскәү проспектының дәвамын төзү 2021 елга планлаштырылган. Бу хакта шәһәр мэры Наил Мәгъдиев хәбәр итте. Агымдагы елга килгәндә Чаллы юлларын төзекләндерүгә 2 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Шәһәрнең юл урам челтәрен реконструкцияләү берничә программа кысаларында алып барыла. Эшләрнең этаплары турында башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илья Зуев сөйләде. Шәһәрдәге масштаблы ремонтның нечкәлекләре турында хезмәттәшем сөйләячәк. 2021 елда Мәскәү проспектының дәвамын төзү башлыйлар. Бу хакта шәһәр мэры Наил Мәгъдиев сөйләде. Шәһәр башлыгы сүзләренә караганда, Орловка бистәсендә яшәүчеләр белән барлык сораулар да хәл ителгән, кешеләр белән исәп-хисап ясалган. Все, что было необходимо в части выкупа земельных участков и коридора, он уже в принципе выполнен. Для того, чтобы сегодня работать и выполнить первый этап работ по Московскому проспекту, сегодня такие возможности есть. Будем смотреть, что у нас будет в 2021 году. Поэтому с учетом наших финансовых возможностей мы будем формировать программу 2021 года. Быел имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары илкүләм проекты кысаларында 680 миллион сумлык ремонт эшләре башкарыла. 125 миллион сумлык Халыклар дуслыгы проспектынан Хәсән Туфан проспектына кадәр Раскольников урамын капиталь ремонтлауга тотачаклар. Эшләрне август аенда төгәлләргә ниятлиләр. Шулай ук Абдулла Алиш һәм Нурми Шәрипов урамнары арасындагы участокта Залесный проспектын реконструкцияләү эшләре бара. Объект 155 миллион сумга төшәчәк. Анда эшләр 70%-ка башкарылган. Аларны июльдә тәмамларга планлаштыралар дип билгеләп үтте Илья Зуев. Этот проспект всем известен, он соединяет нас с Тукаевским районом, то есть им пользуется большое количество горожан. Там будет 4 полосы для движения, по 2 в каждую сторону, с организацией современного освещения, с организацией стоков воды, это речь о ливневой канализации, и, конечно, с организацией тротуаров с 2 сторон. Хәсән Туфан һәм Яшлек проспектлары арасындагы участокта машина төзелеше урамын ремонтлауга 285 миллион сум акча тотылачак. Әлеге объект эшләрне 2021 елның ноябрендә тәмамларга планлаштыралар. Ремонт кысаларында яктырту да яңартылачак, машина төзелеше урамы буенча юлны дәвам итүгә 115 миллион сум акча тотылган. Яшлек һәм Залесный проспектлары арасында яңа участок салыначак. Шулай ук шәһәрдә юл урам челтәрләрен ремонтлау республика программасы буенча эшләр дә дәвам итә. Иске Сорман урамын төзекләндерү эшләре бара. Эшләр өчен 400 миллион сум акча бүлеп бирелгән, реконструкция 20%-ка үтәлгән. Автомобиль җыю һәм җитештерү юлларындагы ремонт эшләре төгәлләнеп килә. Автомобиль җыю юлында 2 яклап җәяүлеләр өчен тротуар булачак. Моннан тыш программа кысаларында Вахитов проспекты боҗрасында яктырту урнаштырылачак. Эльвина Андрева, Валерия Новожилова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Россиядә булачак чыгарылыш сыйныф укучылары өчен стажировкалар эзләү сервисы барлыкка киләчәк. Россия Федерациясе премьер-министры Михаил Мишустин тиешле йөкләмә бирде. Россия Федерациясе субъектларының эш бирүчеләрнең булачак чыгарылыш сыйныф укучылары өчен сервислар, стажировкалар оештыру буенча иң яхшы тәҗрибәләре бар дип билгеләп үтте ул. Шулай ук Россия Федерациясе премьер-министры Мәгариф һәм югары белем һәм мәгърифәт министрлыкларына әлеге сервис эшен киләсе ел башыннан
башлап оештыруга кушты. Оны булачак чыгарылыш сыйныф укучыларын стажировкага жиберүү үчүн билим берүү уюшмалары файдаланачак. Тауыш беру хукукына ия булган татарстанлыларның яртысы тауыш бирде. Бүтін илдә Россия Конституциясына түзәтмәләр буенча тауыш бирү дәвам итә. Әлеге чара 25 июньдә башланды. Шулда тауыш бирү ничек уза? Алдагы сюжетта. 2067 сайлау участогы күчмә форматта эшли. Зурак автобус иртәнге сәгать 8-дә эшли башлый. Җирле халык тауыш биргәндә мондый яңалыктан теләп файдалана һәм участок алчылганчы ук килә. Отношусь я положительно. Живу я в правовом государстве и доверяю своему правительству. Я довольна всей жизнью и вообще всем государствам, правительствам, нашему президенту и России и Татарстана. Спасибо вам большое. Шолалар күчмә тауыш бирүнең оештырылуы белән дә канәгать. Бу бигрәк тә санитар куркынычсызлык чараларына кагыла. Социаль дистанция саклана, кирәк булганда битлек, перчаткалар һәм бер тапкыр кулланыла торган ручка бирелә. Поручни обрабатываются вот здесь, где заходим, обрабатываем. Здесь, где проходят голосующие, обрабатываем. Вот. Там при выходе обрабатываем, здесь при входе. Масок, перчаток всем хватает? Да, всем хватает. Наличие все есть. Үз тавышыңны сайлау участогына шулай күчмә автобусларга барып, яисә интернет аша бирергә мөмкин. Россия Конституциясына түзәтмәләр буенча сайлаулар 1 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бүтін Россия халық сонын алу 2021 елның апрелінде узачак. Әзірлік эшләре 2020 елның октябрында башлана. Коронавирус инфекциясы эпидемиясы таралуга бәйле рәвештә 2021 елның апреленә күчерү турында карар кабул ителгән иде. Төп өстенлек гражданнар сәламәтлеге ди оештыручылар. Бүтін Россия халық сонын алу 1 тапкыр күп каналлы форматта узачак. Россиядә яшәүче һәр кеше үзен һәм үз гаиләсен дәүләт хезмәтләре порталында мөстәкыйль рәвештә яза ала. Әлеге чарада күп функцияле үзәкләрдә яки стационар исәпкә алу участокларына килеп тә катнашып булачак. Йортлар буенча 315 мең исәпкә алучы һәм 45 мең кыр контроле йөриячәк. Алар үз эшләрендә электрон планшетлардан файдаланачак. Яшьләр көне кысаларында заман яшьләр үзәге битлекләр фестивале оештырды. Ул 10 көн дәвамында барды. Анда 14 яшьтән 30 яшькә кадәрге чоллылар катнашты. Фестивальгә барлыгы 28 шәхси саклану чарасы тәкъдим ителде. Алар катнашучыларның үз куллары белән ясалган иң креатив битлек өчен тавыш бирү заман яшьләр үзәгенең ВКонтакте төркемендә узды. Тавыш бирү нәтиҗәсендә 3 лидер ачыкланды. Беренче урында Максим Ковалев, икенче урынны Гүзәл Тахирова яулады, өченче урынны Анна Нафыйкова алды. Алар бәйгегә үзенчәлекле битлекләр тәкъдим итте. Җиңүчеләр бәйрәм партнерларыннан кыйммәтле призлар белән бүләкләнде. Быел Татарстанда Сабан туй узачак, әмма яңаша үтәчәк. 4 июльдә бәйрәм онлайн форматта оештырыла. Рөстәм Миңнеханов бу хакта карар имзалады. Сабан туен онлайн уздыру карары коронавирус пандемиясе белән бәйле. Пандемия бераз чигенсә дә, ул әле китмәде, куркыныч тудыра. Авылларда олы яшьтәге кешеләр күп, ә шәһәрдән Сабан туена яшьләр кайта. Халыкны сакларга кирәк, шуңа быел Сабан туен онлайн уздырырга карар кылынды. Аны Татарстан халкы гына түгел, бөтен дөнья татарлары да карый алачак дип аңлатты Татарстан премьер-министры урынбасары Милли шура рәисе Василь Шайхразиев. 10 июльдә шулай ук бөтен дөнья виртуаль Сабан туен уздыру планлаштырыла. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мине Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Кадетская школа имени Никиты Кайманова приглашает выпускников 9 классов. Телефон для справок 58 31 10.